Укучылар, Рим Республикасы төзелеше темабызның практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирем. Таблицадағы бирелгән аңлатмалар белән терминнарны тәңгәл китереп җыегыз. Җавап. Патрициялар Римның төп халкы. Плебейлар Римга Италияның башка өлкәләреннән күчеп килүчеләр. Лектор, сакчы, легионер, сугышчы. Икенче бирем. Текстагы тарихи хаталарны табыгыз. Җавап. Безнең эрага кадәр 3нче гасырда плебейларны барлык хезмәт урыннарына сайлый башлаганнар. Ә менә патрициялар халык трибуны була алмаганнар. Моннан соң плебейларга патрициялар белән бергә сугышта басып алынган җәмәгать җире кишәрлекләре бирелгән. Бурыч кыллыгы тыелган. Бу плебейларның тулы хокуклы Рим гражданына әверелүен күрсәткән. 3нче бирем. Буш калган урыннарга аста күрсәтелгән сүзләрне куеп, текстны языгыз. Җавап. Трибуннар диктатордан кала теләсә кайсы консулның яисә вазифалы затны күрсәтмәсен боерган юкка чыгара алганнар. Моның өчен халык трибуны бер генә сүз әйткән: вето, ягъни тыям. Халык трибуны шәхесе кагылгысыз булып саналган. Аны үтерү иң авыр җинаятләрнең берсе булган. 4нче бирем. Дөрес җавапны тап. Римда консуллар сайлый торган урын ничек аталган? Җавап. 3нче Марс кыры. 5нче бирем. Сезнең өчен бу бирем, балалар, иҗади. Тема текстын кулланып, Рим легионеры исеменнән хикәя язарга. Рим Республикасы төзелеше темабызның практик өлеше тәмам. Онлайн мәктәбебезнең киләсе дәресләрендә очрашуга кадәр сау булыгыз.